Минем ул җырлар дөресен әйткәндә күптән язылган. Тик вакыты җитмәгән. Менә һәрбер җырның аның үз вакыты бар. Бу татарлар җырына мин бик күп әзерләндем. Ничек кабул итерләр микән дип инде. Миңа уйларга кирәк иде яшьләр ул җырны кабул итсеннәр. Минем өчен ул бик авыр концерт булды. İşte менә уйнады, килерме юкмы? Карасак, малай 100дән артык тамашачы киенеп килде. Үзебезнең шушы татар рухын күтәрәсе килә. Уйламасыннар, без теге югалган халык ди. Соңгы вакытта сезнең әйтергә кирәк сәеррәк исемле бер җырыгыз чыкты. Зур кулаклы кызмы? Әйе. Юк, менә тагын бер кат әйтәм, артист бер юлда гына барырга тиеш түгел. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көннәр теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Бездә бүген искиткеч кунак. Ул да булса Татарстанның ат казанган артисты, күпләребезнең яраткан җырчысы, үзенең харизмасы, темпераменты белән безне үзенә һәм әлбәттә инде иҗатына гашыйк иткән җырчы Фирдүс Тямаев. Хәерле көннәр, исәнмесез? Хәерле көн, Гөлүсә, хәерле көн, Татарстан, татар дөньясы. Барыгызга да уңышлы көннәр. Рәхмәт, безгә килгәнегез өчен, сезне күрүебезгә без ихлас шатбыз. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Миңа калса, әңгәмәбезне милли бәйрәмебез Сабан туе турында сөйләшүдән башласак, бик урынлы булырдыр. Хәзерге вакытта республикабызның һәрбер почмагында диярлек Сабан туйлар гөрли, авыл көннәре үткәрелә һәм әлеге бәйрәмнең иң көтеп алынган кунакларының берсе ул әлбәттә инде сез. Ялгышмасам, бер көнне сез 4 Сабан туенда чыгыш ясарга өлгергәнсез. Бу чыннан да шулай булдымы? Әйе, иртән нурлат, сагать 9нчы яртыда безнең иртә башландан да без 12-гә кадәрме, сагать 1-гә кадәрме анда булдык. Аннан Чистайга, Чистайдан Опаска, Опастан Каевичка, 11 көнне без Күпмара районы Вахит авылында, 12 көнне инде шулай 4 Сабан туй, 13 көнне иртән киттек Шүпәрәле районы Цельна авылына, һәм инде кич белән Азнакайга. 19 инде Яршалыда. Менә бит, менә мондый ритмда эшләү арытмыймы сезне? Ничек барысына да өлгерәсез? Юк, ул киресенчә рәхәт. Менә концертлар булмый тора да, ничектер концертны башлап җибәргә бик авыр. Әле теге менә ничектер суынган. Ә монда кызу килеш барасың, рәхәт. Ардыра, но күңелле рәхәт ару. Рәхәт ару. Менә мин шәхсән сезнең чыгышыгызны Опас районы Сабан туенда күрдем. Сез инде аңа кадәр берничә районда чыгыш ясап өлгергән идегез, ләкин шуңа да карамастан сезнең арыганлыгыз сизелмәде. Ничек итеп үзегездә энергияне һәм көчне саклап каласыз? Мин аны әйтә алмыйм инде, аны миңа гел бирәләр. Ничек сезнең энергиягез җитә дип. Аны миңа безнең шул алыштыру барадыр иде. Теге тамашачы миңа бирә, мин тамашачыга. Мин бит инде анда Опаста күп ничә мең тамашачы халык булгандыр инде, мин аны әйтә алмыйм. Тик бергә шунда төшеп, яннарына төшеп, биеп рәхәтләнеп мәшкилдек бит инде без анда. Һәм ул андый нәрсә, андый күренеш минем барлык Сабан туйларында да шулай. Шуңа күрә барсы да табигый килеп чыкты. Табигый, тамашачы миңа алкышлары белән, үзенең мәхәббәте белән мин дәртләнәм генә. Бер-берегезгә көч бирдегез шул рәвешле. Менә шуннан да әйтергә кирәк, халык сезне ярата, һәм сез дә инде үз чиратыгызда үзегезнең гадилегегезне саклап каласыз, үзегезнең йөзегезне югалтмыйсыз һәм тамашачыларны берсеннән-берсе матур сюрпризлар белән һәр даим сөендереп торасыз. Һәм күптән түгел генә сез бер әйтергә кирәк, соңгы кыңгырау бәйрәмендә көтелмәгән рәвештә тамашачыларга, чыгарылыш сыйныф укучыларына концерт биргәнсез. Бу чыннан да шулай булдымы? Бу Нурлатта мин Очраклы рәвештә килеп чыктымы? Мин гаиләм белән киттем Кибеткә. Шулай спортивкадан гына киенгән инде, урамда шулай йөрибез, я шурты, я спортивка дигәндә инде. Карыйм, безнең Нурлатта яшьләр җыелган һәм концерт җырлыйлар инде, концерт куялар инде. Барлык мәктәпләр җыелган, бөтен площадь тулган, бөтен мәйдан тулган.
Секіріп түштім де енді, мені бітімді білелер, директорлар дегенде енді тезгені флешкімні қойдым да, һәм 7-8 жар жырлап алдым, күштеніш жасап, чөнки ул шырашу шушы балаларның мәңгі истәлектә кала бит инде. Аны бернинди акчага алыштырып булмай. Әлбәттә. Шуңа күрә бар андый шаратлар минем күп. Әгәр мине чакыралар икән, инвалидлар көненә, әниләр көненә, шундай зур матур бәйрәм балалар көненә дип әйтәм, мин киләм, җырлыйм. Уйлактан бөтенләй проблема булганы юк. Фирдус, хәзер әйдәгез сезнең иҗат юлыгыз турында сюжет карап битек, аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Игътибар экранга. Фирдус Тямаев үзен автор башкаручы дип атарга ярата. Җырчы димим, чөнки консерватория белемем юк ди ул. Көйләр яза, аларны җыр итеп тудырып, үзе башкара да. Җырчымы, җырлаучымы икәнен тамашачы үзе билгели. Монда үзеңә үзең бәя биреп булмый дип аңлата Фирдус. Миңа калса, тамашачысы бәяне аңа күптән бирде инде. Һәм әйтергә кирәк иң югарысын. Татарстанның атказанган артисты Фирдус Тямаев Норлат районы Түбән Норлат авылында туып үсә. 9-нчы сыйныфны тәмамлагач, Лениногорск шәһәрендәге музыка көллиятенә укырга керә. Укуын тәмамлаган елны Азнакай шәһәренә күчеп китә. Шул шәһәрдә 4 ел эшли һәм 40-ка якын көй яза. Туган як, туган җирен тарту кеше зур булган күрәмсең. 2005 елда кире туган ягына кайтып китә. Шунда ныклап иҗат белән шөгыльләнә башлый. Төркем туплый, зур сәхнәне яулап алырга максат куя. Төрле артистлар белән гастрольләргә йөри башлый. Татарстанда халык мәхәббәтен бик тиз яулап ала Фирдус. Аның иҗатын дәртле дә, шул ук вакытта моңлы да җырларга сусаган татар тамашачысы дәррәү күтәреп ала. Тора-бара популярлыгы тагы да артып, Башкортстан, Самара, Себер өлкәләре шәһәр авылларында, Мәскәүдә концертлар куя. Фирдусның концертын бер тапкыр гына булса да үз күзләре белән күргән кеше җырчыдан ташып торган энергетиканы, аның шаянлыгын һәм юмор хисен онытмаячак. Гүя сәхнәдә җыр моң өйрмәсе купкан, биюче егет кызлары белән бер бөтенгә әверелеп кыздыралар. Җырчы айда 25 концерт бирүен яшерми, горурланып сөйли. Чынлыкта мин христиан кеше. Нинди генә хәрәкәт ясасам да, ахырдан дөрес эшләдемме дип уйлый торган гадәтем бар. Юктан гына шатланам, аздан да кәефем төшәргә мөмкин. Чынлап торып үпкәләтсәләр, бик нык кайгырам, күңелемә авыр алам дип сөйли ул. Фирдус Тямаев арсеналында бүген 300-дән артык җыр бар. Альбомнары санында дистәгә җитеп килә. Яраткан тамашачысын ул бер арты дөнья күрүче хитлары белән сөендереп тора. Халык аны үзе кебек гади авыл кешесе, эш сөючән булуы, зур үрләрне яулагач та масаеп китмәү өчен яратты. Кайчандыр иҗат юлын гап-гади авыл мәдәният йортында башлаган егет бүген татар эстрадасы җырчылары арасында алдынгы урыннарны били. Бу күренешне халык мәхәббәте дими, ни дисең? Шыннан да сезгә карап сыкланмыйча мөмкин түгел. Фирдус, аннан соң мин сезне милләтпәрвәр, ватанпәрвәр кеше итеп тә тоям дип әйтергә кирәктер инде бу очракта. Соңгы вакытта сез милләтебезгә мәхәббәт хисе белән сугарылган берсеннән-берсе матур җырлар иҗат иттегез. Ул да булса Горур халкым, татарым дип аталган җыр һәм татарлар җыры. Әлеге җырлар ничек туды? Минем ул җырлар дөресен әйткәндә күптән язылган. Тик вакыты җитмәгән. Менә һәрбер җырның аның үз вакыты бар. Аны җырны бүген менә яздым да иртәгә чыгардым дигән, мин үзем өчен җавап бирәм инде. Шул ук ташлап китмә әнием, мин аны 5 ел элек язган идем, 5 елдан соң гына сәхнәгә чыгардым, чөнки миңа аны ничектер җиткерергә кирәк, миңа анарга әзерләнергә кирәк. Әле алда да минем хит җырларым бар, миңа анарга әзерләнергә кирәк. Бу татарлар җырына мин бик күп әзерләндем. Ничек кабул итерләр микән дип инде миңа уйларга кирәк иде, яшьләр ул җырны кабул итсеннәр. Җырладың да бетте генә түгел, кабул итсеннәр. Бигрәк тә яшьләр. Хәзерге вакытта бик безнең өчен битендә яшь матур түгел, бик зур проблемага әйләнде. Шуңа күрә мин аны уйладым да Горур халкым татарым, ул битендә горурланып, яшәйм җирдә татар булып, ул Высоцкий стилендә баштан гитарада язылган. Без аны барыбер киләчәктә шул модага кертмәкче булабыз. Безнең яшьләр рәхәтләнеп, урамда машинасын ачып, музыкасын акыртканда рәхәтләнеп шуңа бисеннәр өчен. Шунда бер теге урам шарак стилдә язылган инде ул. Уличный стилдә дип әйтәсе килә. Татарлар ул гимн стилендә яздым. Һәм ул кызык булсын өчен без анда кертик рэп. Шәкүр җырлый бит инде, әзрәк яшьләр тыңласын өчен, яшьләрчә булсын өчен инде.
Һәм шушы ук вакытта колорит үзебезнең татар милләтенең бер матур җырын керттек, иң туган телебезне. Менә беләсезме, без аны беренче карадык пирамидада, бәйрәм концертында, ничек булыр микән дип. Мин анда конкурс оештырган идем бит инде, кем татар милли киеменнән киенеп килә, без аларга бүләкләр бирәбез дип, мин инде күп дусларым инде ярдәм иттеләр, бүләкләр белән спонсорство ясадылар бит инде. Һәм Тамашачылар кызыксындымы? менә шушында без менә хәзер калды бер 2 көн вакыт бит инде, мин бит рекламалар бирдем, алай иттем, булай иттем, мәш киләбез бит инде. Минем сөйгән ярым Резидам әйтә инде, моторым кеше килер микәнсең ди инде. Мин инде шуннан да уйлый башладым, ну кеше бит инде бәйрәм итәргә килә, монда милли киемнән ничек булыр бит инде, бик авыр. Минем өчен ул бик авыр концерт булды. Эштә менә уйнадык, килерме юкмы? Карасак, малай 100дән артык тамашачы киенеп килде. Балалар, әтиләр, әниләр, әбиләр бөтенесе һәм без аларга барсына да күчтәнешләр өләштек. Һәм татарлар җырын ахырда без аны кимен кебек җырладык. Әле менә Мәйдан каналында менің каналы яздырган и. Без ул дискны әзерләп ятабыз, тиздән аны күрерләр ул концертны. Һәм инде сүздә юк, гырлык исе артты. Мин аны аннары җырлап карадым. Концертларда бик матур каршы алалар, һәм күп кенә тамашачы киенеп килә, балалар киенеп килә, biz аларга инде күчтәнәч бирәбез. Чистайда җырлап карадык. Ничек кабул иттеләр? Сабантуйда, стадионда, ничек кабул иттеләр микән дип җырлап карадык. Марат Готович безнең килгән бит инде. Аннары Мәскәүдән кунаклар кайткан ие. Менә шушында җырлап карадык, һәм халык басып торып кабул итте. Мин шунда канатландым. Тик мин аны шул Сабантуйга апаска гына өлгерә алмадым, Кайбышта җырладым мин аны бик җылы. Һәм инде Яршалыда ялгышмасам бер 50 меңгә якын тамашачы булды диделәр инде. Дөрес булса инде. Менә шушында без чыгыш ясадык. Анда инде каршы алдылар. Шуннан да әлеге видеоны сез бит инде Instagram шилтәренә дә элгән идегез. Анда инде күренә халыкның ничек яратып, кабул иткәне һәм әлбәттә инде сезгә кушылып җырлаулары да ишетелә. Менә минем өчен бик авыр әйбер бит инде. Менә сез күз алдыгызга китерегез, минем каршыда басып тора яшьләр. Алар бит инде өйрәнгән бүген яшьләрчә җыр тыңларга, яшьләрчә музыка тыңларга, гомумән яшьләрчә кием күрергә һәм гомумән яшьләрчә кыланырга. Анда инде менә Моргенштерн дип әйтик бит инде аларның авызларында бит инде килде китә сүзләр. Алар шуңа багышлап, алар шунда теге кайр вакытта карыйсында видеосын үзем дә шунда җүләрләнеп утырам дигәндәй. Алай дисәң безнең дә теге син җүләр, мин җүләр җырлар күп бит инде ул. Но тикшереп карыйсы килгән и ничек яшьләр кабул итерләр микән ди. Сүздә юк. Бу минем өчен бик зур бәхет, зур бер адым. Һәм менә хәзер безнең бара сүз Астрахань белән. Астраханьга концертлар оештырмакчы, һәм без анда инде конгресс, татар конгрессы Динарыма исемле бер кыз белән сөйләштек. Мин беренче тапкыр инде. Ул миңа инде аңлатты, менә безнең татарлар бик күп һәм безгә җитмей шундый милләтпәрвәр кеше килеп менә шулай татарларны уятырга. Мин инде әйттем, тәкъдим ясадым, әйдәгез, август башында мин киләм сезгә бушка стадионда. Моны инде безнең Татарстанның җитәкчеләре миңа әйтсә инде моны ишетеп поддержать итәргә тиешләр. Без киләбез бушка, бары тик тигеннән аппаратура кирәк кешелегенә инде һәм бөтен татар халкын җыеп бушка концерт уздырып, шу татарлар җырын бергә җырлап, менә алар белән танышасы килә, очрашасы килә һәм үзебезнең шушы татар рухын күтәрәсе килә. Уйламасыннар без теге югалган халык дип, безнең телебез дә Алла теләсә сакланачак һәм миңа җитсә, мин инде Татарстан артисты булгач та, бигрәк тә мин менә шундыйрак бер адым ясыйсы килә. Әгәр дә бу адым ошаса, чит шәһәрләргә, менә ерактагы шәһәрләргә, әгәр дә мине инде күреп алып, җитәкчеләр поддержать итсә, мин шулай бушка барып стадионнарда концерт куйрыйм. Үзебезнең милләтебезне, телебезне, рухны күтәрер өчен.
Барысы да сүз теләгәнчә килеп чыксын дигән теләктә без дә Әмин, калабыз. әмин. Аннан соң бит инде агымдагы ел Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы итеп игълан ителде. Менә үзегез дә әйтеп киттегез, телебез сакланыр дидегез. Аны тагын да популяр итәр өчен без тагын ниләр эшли алабыз? Монда бүгенге көндә телне саклый торган бер нәрсә калды, ул бит инде шул мәдәният дип әйтиммесең. Чөнки хәзерге вакытта бик авыр. Менә алай да, Аллага шөкер, авырлык белән булса да тырышабыз. Чөнки менә бу шул интернет дигән нәрсәләр бар нәрсәне бозып бара бит инде. Безгә алардан калышмаска кирәк. Шуңа күрә мин башкалар өчен җавап бирмим, үзем өчен генә әле мин Аллаһ Тәгалә мине сәхнәдә тота икән, тамашачы әлегә миңа карап тора икән, миңа бу бәхетне урысча әйтмешли использовать итеп, тизрәк яшьләргә шушы җырларны җиткерү. Шушы җырларны җиткерү һәм нинди генә Татарстаныбызда нинди генә чаралар узмасын, татар җырчыларын, шагыйрьләрне обязательно кертергә кирәк. Менә хәзер безнең Актанышта, безнең иртәгә стадион Сабантуй урынында концерт була. Мин анда чакырдым Мөслим егетен. Ул чыгып бер-ике шигырь сөйләячәк. Миңа багышлап шигырь язган. Әзрәк араларында шундый нәрсәдә кертәсе килә. Менә ничек кабул иттеләр. Чөнки моданы әлегә бар яшьләр битендә карый, моданы без бирергә тиеш. Тик менә шул структурында кертсәк, бик әйбәт булыр. Һәм менә репертуарыгыз турында сөйләшүебезне дәвам итеп, соңгы вакытта сезнең әйтергә кирәк сәеррәк исемле бер җырыгыз чыкты. Зур кулаклы кызмы? Әйе. Юк, менә тагын бер кат әйтәм, артист бер юлда гына барырга тиеш түгел. Мин үземне теге әгәр дә мин хәзер гел балай гына әйтәм инде, гел бер әкрен генә җырлар язсам, гел татарлар турында гына җыр язсам, гел фәлән дыңгыр-дыңгыр турында да җыр язсам, ул алай булмый. Шуңа күрә минем репертуарда төрле җыр булырга тиеш. Чөнки һәрбер җырның аның үзенең тыңлаучысы бар. Монда бит әле аңлатырга кирәк шушыны, яшьләрне бит кызыксындырып чакырырга кирәк. Менә син җүләр, мин җүләр, синнән миннән керәләр. Мин ярым сикереп, дискотекта сикереп, ул бит дискотекага язылган җыр. Аны яшьләр бары көтә. Аны җырламыйча булмый, чөнки миңа бит яшьләр янында яшьләрчә дә кылынырга кирәк. Чыктым да ялгыз тырна белән гомер үтәне дә татарларның гына сүздә юк. Алары җырланланы. Ну, аларның җырларының алдында мин инде үземнең әйтәсе килә торган, терттерә торган сүзләрне әйтәм. Әйтәм, без онытырга тиеш түгел, без бердәм. Татар милләте грур халык, бай тарихлы милләт дип, һәр вакытта да һәм үз телендә сөйләшкән кеше бәхетле кеше дип, аны бер-ике генә әйтергә кирәк. Әгәр гел аны әйтеп торсаң, үзегез дә әйтмеш ул аннары әзрәк барыбер теге Туйдырып та җибәрә. Туйдырып та җибәр, Туйдырып җибәрмәсен өчен, теге нидә о солянкада бит инде ите дә бар, бәрәңгесе дә бар, кәбестәсе дә бар, суганы да, кишер дә. Менә безнең концертта менә кемгә нәрсә кирәк барса да бар. Кемнең җырлыйсы килә, теге менә минем концерт ул, минем концертка килгән тамашачы тулы бер тормыш карап китә. Тормыш шулай бит инде. Җүләрленеп та аласың, елап та аласың, койгысы да, хәсрәте дә, шатлыгы да, бар нәрсә дә, шире дә, теге бар нәрсәсе дә бар. Менә минем концертта да шул. Ялгыз торнасы да, гомер үтәсе дә, әти турында, әни турында, туганьяк турында, җүләрләр турында зур кылаклы кеше шаяру, андый нәрсә булырга тиеш. Без кысылырга тиеш түгел. Сүздә юк, аны инде бик каты сөйлиләр, инде сиңа бу җыр килешми, кемдер килә. Шуңа күрә теге бөтен кешегә дә ярап булмый. Фирдүс, менә миңа калса, әлеге мизгелдә мәдәни агарту тапшыруын караучы тамашачыларыбыз сездән җыр көтеп утыра торганнардыр. Берәр җырыгызны белә китсәгез, бик шат булыр идек. Алла, монда гармун да юк, баяны. Кайнару таянам, базлы суда калам, ни хәл итим микән, ничек үтим микән, тормыш дулкыннарын. Менә бу ялгыз торна җыры, бик минемчә инде бик матур җыр. Бу җырны кабул итеп алды инде яшь тамашачы да, өлкән тамашачы да, балалар да. Бу
Bu jır менә ничек дип әйтим инде. Оны аеруча да көтеп алалар. Шулай бит Аеруча көтеп концертларыгызда. алалар, шуңа күрә аеруча җырладым. Әле Шалыдагы концертны менә шул ук менә зур стадионнарда җырлаган шушы ялгыстыраны аерым куям, чөнки аны тамашачы никтер башкача кабул итә. Сүздә юк, сандугачларны, гамрүтә хит инде ул аны теге үпкәләтәсе килми. Аны инде китәләр, ул гамрүтә, анарга инде аерым алкышлар, аерым сызгырулар, аерым теге ялгыстырнага бөтенләй башкача. Аны инде ни җыры башлангач та бөтенләй ничектер. Әйтә алмыйм нигә, бәлкем bu bir bizning авыр проблемаларны уртага сала торган bir җыр булып чыкты инде. Бу бар проблемага да туры килә. Югалту, менә һәр нәрсәгә дә инде аерылу, югалту, менә була бит кешенең бик авыр вакытлары. Менә шуңа багышланган ул җыр. Фирдүс, ни кызганыч, тапшыруыбыз инде ахырына да якынлашып килә, һәм тапшыру азагында киләчәккә планнарыгыз турында сорыйсым килә. Безнең темайдан безгә нәрсә көтәргә? Безнең темайдан мин алга план кырга яратмыйм. Менә хәзер күрсәтә булгач, минем инде 2нче елга 10 еллык юбилей. Менә бит. Минем хыялым бар, миңа бирсеннәр халык артистын бер кайчан. Алла боерса булыр. 10 еллык юбилейга нык әзерләнәбез, җырларыбыз бик күп. Шуңа күрә инде беләсезме, теге үзгәртү дип миннән инде матур җырлар, матур проектлар ясау, инде күрсәтү, тамашачыны ничек булса да җәлеп итү. Кызык та булсын, матур да булсын, сыйфатлы да булсын. Эчтәлекле дә булсын. Эчтәлекле дә булсын. Чөнки менә хәзерге вакытта менә бигрәк тә миңа бик авыр. Бик авыр алып барырга шушы структураны. Элекке вакытта ничектер теге сизелми иде ул. Шугайдым бер шатырдым. Хәзер менә мондый теге җаваплылык сизәмәе һәм мондый теге серьезный, ничек була җитди җырларда җырланылгач, миңа әле монда бу дулкынга кирәк, әле бу дулкынга кирәк. Шуңа күрә инде бу бары тик тамашачы белән бергә. Бергә җырлыйбыз, бергә бөтен минем иҗат тамашачы белән бергә. Мәдәни агарту дигән менә сезнең инде бу эфирга сезнең күптән киләсе килгән иде. Әфәрин, мин инде карап барам сезнең чыгышларыгызны, шатланып, мин бик шат. Менә бу мондый проектлар безнең эфирда инде күбрәк булсын. Яраткан тамашачыма минем бик зур рәхмәт. Менә ничек дип әйтим икән? Мин инде бик активист кеше булгач, теге ничек кенә сөйләсәләр дә, Аллага шөкер, менә шушы стадионнарда җырлагач канатланып кайтам һәм һәрберсенә әйтәм, безнең яшьләр турында сүз әйтмәгез, чөнки теге сөйләргә җиңел бит инде. Шуннан да Аллага шөкер, матур яшибез, илебез тыныч булсын, үзебезнең телебезне саклыйк. Безнең концертларга йөрегез. Һәм сезнең 10 еллык юбилейында көтеп калам. Анда инде шулай конкурслар оештырабыз. Татар милли киемнәреннән кем килә, һәм инде шигырьләр конкурсы оештырабыз. Уйлап бетерәбез әле. Кызык та булсын, матур да булсын, шул вакытта биюен дә оештырабыз. Алга планнар зур. Барысында әйтеп торасы килми, әйтсәң кызыгы калмый. Я алдан әйтсәң ул үтәлми. Шул, андай очраклар да булырга мөмкин. Шуңа күрә Татарстан, татарлар алга. Фирдүс, бик зур рәхмәт сезгә бүген безнең тапшыруыбызга килгәнегез өчен. Сезгә алга таба да зурдан-зур уңышлар телибез. Киләчәктә дә шундый милләтпәрвәр кеше булып калыгыз. Сезнең кебек шәхесләребез, сезнең кебек җырчыларыбыз булганда, мәдәниятебез дә чәчәк атыр, телебез дә сакланыр. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Исән сау булыгыз. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыру булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр җырлап яшик.